Мин монда ничек эләктемме? Мин шигырь яздым. Иртәме соңмы һәрбер шигырь язган кеше дә хөкем ителергә тиеш. Татар шигырьләрендә дә эротика булырга тиеш. Чөнки ул беренчедән провокация, ул татарларны шигырь укырга мәҗбүр итә. Икенчедән, ансыз дөнья юк бит инде. Эротик шигырьләрне һәм бөтенләй башка шигырьләрне дә язырга рөхсәт итеп булмыйдыр. Кеше үзе сайлый яки язырга, яки язмаска. Кылы буын кешеләре язсалар да аны күрсәтмиләр, чөнки алар куркалар, оялалар. Бу шигырьләргә илһамландыручы кешеләр, ул яки реаль кешеләр, яки уйдырма кешеләр, бу бар тик провокация өчен язылган булырга мөмкин. Без инде сез хәлтез. Ныклап тәнкыйтьләгәннәр юк иде әле моңа кадәр. Бәлки ниндидер үзем белмәгән әйбер ишетермен дип булган. Монда килгән кешеләр алар шигырь язуда, шигырь укуда үзләре дә укыган кешеләр бит инде, аларның тәҗрибәләре күп, шуңа күрә аларның фикерен ишетүгә кызык. Хатын-кызны әрләргә бик кыен. Чөнки хатын-кызлар алар җавапны бик оста бирәләр. Аларга синең мантыйкый тәнкыйтьләрең, мантыйкка нигезләнгән тәнкыйтьләрең алар өчен ничектер. Алар аны бер минутта ул мантыйкны шелпәрәмә китерә. Мин шуңа сокланам дип әйтим бер яктан, икенче яктан алар белән эшләтү авыр дип әйтәсем килә. Бу тәнкыйть мәсьәләсендә, шигърият мәсьәләсендә шулай менә бу шигырьләрне укыганда да шундыйрак фикерләр туа. Мантыйк югалып киткән җирләр бик күп. Һәм ничектер менә шигърият сүзләрен күбрәк куллансын иде Зөләйха дигән теләк бар. Чөнки күп очракта аның шигырьләре артык кыры булып китә. Һәм күп очракта проза сүзләре кушып, ул үзенең матур гына барган фикерен юкка чыгара. Ул кеше кыры булырга мөмкин, кыры булмаска мөмкин. Без барыбыз да күңелебездә бик матур кешеләр. Күңелнең иң түрендә мин бер генә кешендә ямьсездер дип уйламыйм. Эротика мәсьәләсендә анда икенче төрле фикер. Минемчә, мен беренчедән ул шигырьләрне укырга әлбәттә аңлыйм мен аның турында язганын. Әлбәттә теге турыдан-туры әйтмәгән ул сүзләрне. Ләкин мин икенче төрле фикердә, әгәр дә эротик шигырь язасың икән, ул эротик кына булмасын. Аның эротик мәгънәсе дә булсын. Шул вакытта башка төрле тирән мәгънәсе дә булсын инде. Улай бер яклы гына түгел. Менә изоп теле белән нәрсәләр әйтергә теләсәң, анда бәлки эротиканы да бирергә буладыр. Менә мин шундыйрак фикер. Ягъни кыры эротика гына укып утыруы ничектер барыбер оят. Хәтта үз-үзеңә укыганда оят һәм биректән кызлар язган белү оят. Бик авыр шуңа күрә. Хәтта егетләр язса да, бәлки егетләр язса мен аны күбрәк аңлаган булыр идем. Ансы да бар. Тукай да менә булай язса мен аны укый алмыйм. Ничектер һәм сүз дә юк, аның хатын-кыз булуы да тәэсир итә. Ләкин ничектер йомшаграк әйтеп, романтикарак әйтеп язса күңеллерәк булыр иде, хәтта эротиканы. Мин дә беренче генә прокурор булуым түгел, шуңа күрә тиз риза булдым. Инде үземне шул рольдә күрә башладым. Ник дисәк тә барыбер Казан дәүләт университетының юридик факультетында укыгач, бу эш миңа күңелгә якын. Бер яктан әлбәттә прокурор булганда объектив булып булмый. Сүз дә юк, мин объектив булырга тырышам, яхшы якларында кайчаганда күреп әйтеп куям, кешенең күңеле сынмасын өчен. Ләкин менә прокурор булуы ул үзенә бер кызык, ул кешенең гаебен табып, тырнак астына кергән, ул бер яктан кызык әйбер инде. Без бит бигрәк тә нәшриятта эшләгәч, редактор булып эшләгәч, гел кешенең начар ягын күрәбез. Без мәсәлән, бүлмәдә дә сөйләшеп утырабыз, Айсылу апа белән, без бер бүлмәдә эшлибез. Айсылу Галиева дигән язучы белән. Һәм һәр вакыт менә иң яхшы шагыйрьләрне табабыз да, аларның начар шигырьләрен озак итеп сөйләшәбез һәм бер заман ул безгә ул шагыйрь начар булып тоела башлый. Югыйсә ул Тукай премиясе лауреаты булырга мөмкин, яки аны башка төрле. Менә андый бер бар. Шуңа күрә прокурор булырга миңа әлбәттә биш якларга туры килә. Бер генә очрак булды бу казый ролендә булырга. Булай гадәттә мин яклаучы булып катнашам. Ләкин яклау әйбәтрәк бер караганда. Күрәсез, инде спектакль караган кеше буларак та артистлар бит әйтәләр инде. Бик начар рольләрне уйнасалар, анда тамашачылар менеп аларны теге типкәләргә кыйнарга мөмкин, нәрсәдер теге барбер теге усал ниятдә кала. Барбер син яклаучы булсаң, шул ук әйтик, безнең бу очракта инде шагыйрьләр, яшь прозаиклар алдында синең күңелең чиста ни булып кала инде. Алар сиңа барбер чын күңелле рәхмәтле булып кала. Тәнкыйтьчегә алар бик килешеп бетмәскә мөмкиннәр.
Әлбәттә, бу аның шигырьләре ошый миңа ошады. Ул башка шагыйрьләрдән менә бу судларда катнашкан башка каләм әһелләренә караганда аның күпмедер дәрәҗәдә тышы. Мин әйтмәс идем теге ул хәтле теге күккә чиеп мактарлык дип. Ләкин төшеп калган шигырьдә түгел. Әйбәттә үзенчәлекле шигырьләр бар. Мин аның үземчә аңлатам, мин аны сөйләр менә тагын ул турыда Зөләйханың шигырьләре турында. Монда әлбәттә теге бабайларының әтиләренең канун итергәндер, әниләренең ниндидер һөнәр, бер тирә һөнәрләр, теге сәнгать кешеләре, журналистика, язучылык һөнәре ияле булулардан килә торгандыр. Чөнки ул менә бит без Йолдыз Миңнуллина дип әйтәбез. Аның әнисе шагыйре, әтисе шулай зур язучы, тәрҗемәче. Ул ничектер күпме сүзләрне белә. Хәтта аның зур безнең алык шагыйрьләребез дә әйтеп бирә алмаган, аңлатып бирә алмаган, теге сүзлектә генә булган сүзләрне дә кулланып яза, мәсәлән, Йолдыз. Шуның шикелле моның нисендә дә шундый әһәңнәр сизелә. Мисал өчен Зөләйханың шигъриятендә бабасының романнарындагы менә кыска бер-ике генә шигырьдә аның шундый әһәң сизелә, анда шундый кайта авазы кебек менә кайтып төшә шушы шигырьләрендә, менә бигрәк тә соңгы шигырендә. Аның шигъриятендә мин Йолдызның йогынтысын сизмәдем. Зөләйханың шигъриятендә Йолдыз йогынтысы юк. Йолдыз йогынтысы ул бик тиз сизелә кешеләрдә. Анда кайбер шагыйрәләр бит сүзне ята башлыйлар. Йолдызга, Рүзәлгә охшарга тырышып дигән кебек, Рүзәл Мөхәммәтшинга яисә Йолдыз Миңнуллинага алар шундый сүзләрне, ниндидер чагыштыруларны кирәкмәс артык кулланып, үзләре дә белмичә, мантыйкый туры киләме, килмиме, алар тутыралар сүзләрне, шушындый бер-берсенә тәңгәл килмәгән сүзләр анда. Авыр аны аңлап бетерә торган түгел. Ул аңлашылмый да инде күбесе. Ниләрнең шигырьләре, аларның Йолдызларның, Рүзәләрнең, аларның шәрехләп аңлап була. Менә шуңа күрә кеше күпмедер дәрәҗәдә кабатласы килә икән, бу мәсьәләдә сак булырга кирәк. Идел журналында басылган һәрбер яңа сүз әйтергә алынган шагыйрьләр, прозаиклар турында суд булса әйбәтрәк дип уйлыйм. Ул ниндидер танылу, ниндидер барбыр тәҗрибә, киңәшләшү, фикер алышу була кабул ителә. Күптер бит инде аңлап бетермәскә мөмкин үзенең нәрсә язганнарын, монда уен гына булса да, пародия рәвешендә генә булса да, бу суд анда бик күп төбендә, аның асылында барбыр тәҗрибә, аңлату, мәктәп ятан менә шундый. Мин андый әйберләр безгә очраган булса, элек мисал өчен безнең яшь чакта, ул безгә бик күп нәрсә биргән булыр ул вакытта. Biz belki toganda kombiler. Min әйтмим, Миркәй Зәйдуллалар кебек, алар инде Хәсән Туфаннар белән аралашкан яшьләр иде ул вакытта. Лейсел Кәрнинең абыйсының, мисал өчен минем яшьтәшләремнән абыйсы әдәбият галиме дә һәм шагыйрь дә кеше иде. Минем өчен мәсәлән, мин инде аралашмаган иде, каяда килеп төшкән бер егет өчен миңа ана мондый мөхит, иҗади мөхит, аралашу, шушындый әдәби суд миңа бик зур мәктәп булыр иде. Безнең татар әдәбиятында без әле белеп бетербез, бәлки булгандыр да кайбер шагыйрьләр турында бар инде, шагыйрьләрнең андый шигырьләре безнең хозурыбызга, безнең күңелебезгә килеп ирешмәгәндер. Кемдер менә шундый җөрьәт итә икән, мәсәлән, шул Зөләйха Камалова үзенең шигырьләре белән, эротик шигырьләр белән тәкъдим итә икән. Бу хәтләрнең хилафлык күрмим мин үзем, ләкин сискәндерә торган әйбер. Чөнки күпмедер дәрәҗәдә ул Йолдызларга иярмәсә дә, Рүзәләргә иярмәсә дә, димәк ул каядыр шул YouTube каналларында, Instagram каналларында, Instagramдарда дип әйтегез, Facebooklарда күренгән башка халык поэзиясендә күренгән бүгенге яшьләрнең йогынтысыдыр дип уйлыйм мин. Мин аны укыганым бар, ишеткәнем бар. Мин үзем әлбәттә бик аларны укып барырга тырышмыйм. Ләкин менә анда әллә нәрсәләр бар, шушындый әйберләр. Менә шуңа охшашрак Зөләйханың бүгенге шигыренең кайбер шигырьләрендәге сүзләргә охшашрак, ләкин анда русча әйткәндә ишехлище аларның текстлары, сүзләре. Зөләйханың каланы күпме дәрәҗәдә әдәбиләштерелгән, матур тырылган. Шуңа күрә аның ул хәтле нисек куркынычлы юк кебек менә шуңа. Ул беренче булганда, әлбәттә, беренче шигърият булса тигерле булырга мөмкин. Ул әле бәлки ул аны матур әйтебрәк әйткән булыр иде. Безнең шул ук Әнәт Харисның бар эротик поэмасы бар, әмма ул шуның тәэсирендәрәк язган булса, ул аны тагын да бизәп матур әйтеп, ул эротик шигырь шул ук кино кебек, документаль фильм кебек, әсәр кебек, ул порнография булырга тиеш түгел әдәбиятта. Ул әдәбиятта ул керә икән, ул порнография була. Эротика булса, ул матурлык булып биргән. Аңа сокланырга кирәк, мөкиппән булырга кирәк. Без бит гомер буе
Теге борынгы рәссамнар ясаган, теге скульпторлар ясаган сәнгать әсәрләренә сокланабыз бит. Бер кеше дә әйтми, менә бу порнография дип әйтмибез бит. Чит илләргә барып кайтасы, анда шундый сыннар бар бит инде. Ул эротик рәссамнар әсәрләре бар. Шулай да шигырь дә шулай булса, әйбәт кабул итә. Әминнең Зөлайханыкында назаракына порнография да сизелеп китә. Һәм әлбәттә ул минем дә иҗатымда башлангыч чорында андый әйберләр булды. Мин аны эротик дип акларга тырыша идем, ләкин порнографик элементлар кирип китә. Мин аны нәрсә белән аңлатам? Яшь чакта бөтен кешендә бер кешенең бер төсе булмасын өчен, ул яшьләрдән аерып торыр өчен эшләнелә ул поэзиядә. Без бер-беребездән кабатлана. Мин кешегә охшап тормас өчен кара күзлек киеп йөридем кыш көне. Теге кеше аерып булсын. Һәм шуның нәтиҗәсендә минем күземә фингалда чыкты, кем әйтмеши, теге ялгыш ишек ачылып китте дә, сорап алган кебек булды дип мәзәкләр дә яздылар. Ул кешегә охшап маслыктан, кешегә үзеңне күрсәтәсе килә, танытасы килә. Чираттагы мәхкәмә утырышын ачык дип игълан итәм. Язучылар берлегенең әдәби тәнкыйть секциясе каршындагы тикшерү комитеты шикаятенә таянып, Зөләйха Камалованың «Идел» журналында дөнья күргән «Соңгы каһан» шигъри бәйләменә һәм редакция тарафыннан кире кагылган берничә эротик әсәренә карата Татарстан әдәби суды тарафыннан җинаять эше кузгатылды. Гаепләнүче, үзегез белән таныштырып китегез. Исем, фамилиягез, әтиегезнең исеме? Камалова Зөләйха Камиловна. Туган урыныгыз? Казан шәһәре. Туган вакытыгыз? 27 декабрь. Эш яисә белем алу урыны? Казан федераль университетында укыдым һәм Идел журналында эшләдем. Зөләйха ханым, сез шигырьләрегезне редакциягә эротик дип тәкъдим итәсез. Әшәлкем башында жанр төрен бераз гына ятсыз шигырьләр дип билгелисез. Бу инде порнографияны аңлата. Әлеге шигырьләрне эротика дип санау дөресме? Әллә порнография дипме? Сезнеңчә эротика порнографиядән нәрсә белән аерыла? Һәр кеше моны үзе өчен үзе хәл итә. Кемдер өчен үбешүдә эротика яки порнография буларак кабул ителә. Мин моның белән килешмәс идем, чөнки теләсә кайсы төшенчәнең безнең сүзлекләребездә аңлатмасы бар. Һәм без барыбыз да шушы аңлатмаларга таянып эш итәргә тиеш. Фән күзлегеннән караганда, эротикада ир һәм хатын арасында була торган үтә интим характердагы күренешләрне югары сәнгати һәм хискә басым ясап тасвирлау санала. Инде тасвир сексуаль теләкне уятуны күздә тотса, яисә әхлак кануннарына сыймаса, бузык булса, я натуралистик һәм җинси акт әдәпсез дәрәҗәдә хирыслы, татлы сурәтләнсә, порнографик дип атала. Зөләйха ханым, әгәр сез минем иҗатым белән танышып барасыз икән, эротик шигырьләремне укый торгансыздыр. Бер әсәремнең үзеген мисал өчен укып китим. Сөю китер миңа иреннәрне, бик сак үпә белгән ирендә, егер таңда апак карга басып, карастына алма күмелгән, алданы иренемә китер, ырлыгына кадәр ашарбыз. Сөю китер миңа бар иреннән, шул сөюгә учак ясарбыз. Әгәр кемдә кем алма, аны ырлыкка кадәр ашау кебек образ детальләрнең борынгыдан килгән символик мәгънәләрен белмәсә, шигырьне туры мәгънәдә аңлар иде. Ул алай да матур дип уйлыйм. Әминә мин инде аларны, интим мөнәсәбәтләрне тасвирлау максатыннан кулландым. Әдәбиятыбызның эш бурычы бар. Ул беренчедән иҗтимагый тәрбия бирә, җәмгыятьнең теге яки бу чордагы асылын ача, андагы үзара мөнәсәбәтләрне чагылдыра. Икенчедән укучыны тәрбияли, аңа әдәп әхлак нормаларын җиткерә. Өченчедән эстетик тәрбия бирә. Кеше күңелендә матурлык тойгысы уята, гүзәлне ямсыздан аерыга өйрәтә, аңа тел нәфислеген, мөнәсәбәтләр гүзәллеген җиткерә. Эротик порнографик кысаларга кертеп караган әсәрләрегез шушы бурычларны ни дәрәҗәдә үти дип саныйсыз? Әгәр бөтенләй үтәми икән, аларны нигә язасыз? Шигырьләрем башка төрле максат өчен хезмәт итә. Бу беренчедән кызыксындыру максаты башкаларына, татар шигырьләрен укысыннар өчен. Икенчедән язасы килгән өчен язам. Сез шушы җөмләләрегез белән әдәбиятка бөтенләй хезмәт итмим, бу әсәрләр әдәбиятка карамый дип таныдыгыз. Җавабыгыз аңлашылды. Башкаларда әңгәмә барышында сораулар тумадымы? Тумаса, хәзер җинаять эше белән таныштыру өчен сүз гаепләүче Татарстан китап нәшриятының балалар әдәбияты редакциясе мөхәррире Рифат Сәләховка бирелә. Сезгә дә сорауларым бар, иптәш гаепләүче. Зөләйха ханым әсәрләрен бәяләгәндә объектив булырга сүз бирәсезме?
Hürmetli Sud, hürmetli Qaziya ханым. Мен Зüleyxa Kamalovanың соңғы қалған әсерлерін бик қызықсыну белән оқыдым. Әлбәттә, ул әсәрләрне шигырь дип беренче чиратта шигырь дип әйтеп була. Ләкин аны шигырьлектән боза торган әйберләр дә күп. Иң беренче шигыре тукталып үтик, Кояш исе дип атала. Кояш исен дигән шигырьдә беренче туялмадым әле туеп туялмадым мин ысланган кояш исенә дигән сүзләренә минем беренче фикер әйтеп үтәсем килә. Туеп туялмадым дигәч, исенә дип әйтеп булмый инде минемчә. Шуңа күрә монда мөгаен урынлаштырырга кирәк булгандыр. Туеп туялмадым әле мин ысланган кояш исенә дип әйтсәк дөресрәк булыр иде минемчә. Һәм ләкин тагын бер шундый сорау бар. Ни өчен монда ысланган икән, хөрмәтле гаепләнүче? Ни өчен ысланган кояш? Нәкъ менә кояш бит инде ул ыслана алмый. Бу сезнең сорау? Бу минем сорау. Һәр кеше дә кояшны, кояшлы көннәрне үзенчә кабул итә. Минем өчен ул, мәсәлән, Төркиядәге яки кайдадыр җылы яктагы шундый ис, ысланган әз генә төтенле. Ярар, бу сезнең фикерегез, ләкин миңа бу фикер барыбер ашап бетми. Чөнки ысланган кояш әллә ничек инде ул ысланган балык булырга мөмкин. Минем өчен мәсәлән беренче чиратта ысланган балык күз алдына килә һәм кояштан да ниндидер ис килеп тора шикелле. Ул кояш бит инде хуш ис сибәргә тиеш минемчә. Аннан соң үз-үземнән саклап тоткан сирем бары сиңа ачам теләсәң. Монда сирем дигәч фикер әйтелеп бетелмәгән шикелле. Үз-үземнән саклап торган сирне дип әйтергә кирәктер минемчә. Бары сиңа ачам теләсәң. Һәм шушы шигырьдә тагын рифма китеклеге бар. Ул да булса сөйгән яр белән урын бар дигән рифмалар. Сөйгән белән урын дигән сүзендә рифмалаштырасы иде, чөнки бер генә ишек белән рифмалашу минемчә татар шигъриятенә җитеп бетми. Гомумән рифм китеклекләре ул сирәк күренеш Зөлейханың иҗатында, ләкин минемчә менә бу шигырьләргә күбрәк хис кирәк, күбрәк импрессионизм җитми. Минем фикерем бу, әлбәттә. Хәйямга ияреп дигән шигырьдә шулай ук гынах эзләгән шайтан күк, сине эзлим тилмереп дигән. Гынах эзләгән шайтан дигән сүзне мин аңлап бетермим, чөнки ул шайтан бит инде үзе гынах кылырга йөрми, ул үзе алай гынахны бик артык кылмый дип уйлыйм. Шуңа ул кыла әлбәттә, ләкин шайтан кешене күбрәк бозарга тырыша. Аның беренче максаты үзенә гынах кылу түгел, кешене бозу. Ягъни син монда инде кемнедер шайтан кебек булгач, димәк кемнедер бозарга тырышырга тиеш булып чыгасың. Шулаймы? Гынах эзләп йөргән шайтан кебек дип әйтик. Ягъни гынах кылган кеше эзләгән шикелле. Аңладым фикерегезне. Ләкин шигырь менә бу Хәйямга ияреп дигән шигырь, ул хәйран гына чынлап та Хәйямга иярү сизелә. Чынлап та аның образлары бар, шул ук шарап сүзе бар, аны ишү бар, анда исерү бар, бөтенесе дә бар. Ахыры бетә шәфкать ития када хәнҗәр дигәч бер юл төшеп калган шикелле. Бу опечаткамы, әллә сез моны махсус калдырдыгызмы? Булырга мөмкин опечатка. Син шарабым эчмичә дә мине исертә торган. Шәфкать ития када хәнҗәр. Моннары төшеп калган бугай. Хәзер әйтә алмыйм шул инде. Ярар. Аңлашылды. Димәк, бу инде редакция хатасы, сезнең хата түгел булып чыга. Ләкин менә мин шарабым эчмичә дә мине исертә торган дигән сүз, ул инде шулай ук монда теге чыктым аркылы күпер дип әйтимме, соң инде минем фикерне туеп бетереп булмый. Кайсы җирдә син шарабым эчмичә дә мине исертә торган. Эчмичә дә мине исертә торган шарабым дип әйтергә кирәктер монда. Гаепләнүче, сез гаепләүченең сүзләренә бу рәвештә рөхсәтсез кысылырга тиеш түгел. Ул сорау бирә икән, шунда җавап бирсез. Һәм сезгә әле соңгы сүз биреләчәк, җавабыгызны шул вакытка калдырыгыз. Без мондый рәвештә диалог алып бармыйбыз. Ялгыз түгел, ялгызлык дигән шигырь бар. Минемчә, тагын бер Зөлейханың шигырьләрендә бер кимчелек дип әйтимме, соң инде ул бәлки ул аны аңлап кына бетермидер. Минемчә, аның шигырьләрендә күбрәк караңгылык һәм ахырда өмет калмый. Мәсәлән, шул ук ялгызлык шигырендә ялгызлыктан үз исемен оныткан кеше дигән. Әлбәттә, ялгызлыктан кеше үз исемен онытадыр инде, ул беркайчан да үз исемен атамаган булса. Ләкин минемчә, менә бу ялгызлыкның да ниндидер бер романтикасы, ниндидер бер уңай ягы, ниндидер бер өмете булырга тиеш шикелле. Ул айга карый, ай да аның кадәр. Менә бу аның кадәр дип әйтү түгел, аның кебектер ул мөгаен. Ялгыз түгел, аның нуры бар. Ялгыз кеше, синең нурың кайда? Кай галәмдә синең газиз яр? Менә монда барыбер өметсезлек белән бетә минемчә, һәм ул
ümit таба алмый бу ялгыз кеше. Нидә булса бер яктылык, нидә булса бер ümit телим менә мин бу шигырьдә. Тагын киләсе шигырь шундый ук авыр шигырь дип әйтик инде пси төше. Зөләйханың тагын бер ягы бар, ул шушы шигырьләрдә бик күп проза сүзләре куллана, һәм шуңа күрә ул шигырьләр шигырь буларак кабул ителеп бетми, ничектер ниндидер бер кешене менә укучыны базга салып төшерәләр дә, аның өстенә әйбер ыргыталар шикелле, һәм ул аннан чыга алмый. Менә шундый куркыныч уйлар килә минем шушы шигырьне укыганда. Кара йыны уңган, кылаклары туңган, ябык сукбай пси үз уена чумган. Песнәк тотар иде тырнаклары кисек. Минемчә, песнәк тотып ашау ул псиләр. Әлбәттә, песнәк тотып ашыйлар, ләкин ул бик зур күренеш дип әйтмәсем, күбрәк алар тышкан тота бит. Ни өчен монда песнәк икән, мин аңлап бетермәдем. Тырнаклары кисек дигән сүз, шулай ук шигырьне битерә торган сүзләрнең берсе. Аткан көзен берсе дигән җөмлә бар анда. Яни чакта алып аткан көзен берсе. Монда менә шул көз сүзе ятышмый сүзгә, ул ничектер шулай ук инверсия, ләкин мотор булмаган инверсия күренеше дип әйтер идем мин моны. Аннан соң хәзер тормыш көтә иснәп шүплек исен. Хәзер менә бу тормыш көтә дигән сүз, шулай ук тормыш сүзе ул шигъриятне боза торган проза сүзләрнең берсе. Ул монда ничектер йомшаграк әйтеп әйтәсе, хәзер менә иснәп йөри, шүплек исен дип менә шундый ничектер романтиграк әйтеп борып җибәрәсе иде, менә китереп хәзер тормыш көтә дип әйткәч, ул шигърият шулай ук югала шикелле минемчә. Суык бозлы үлем дигән сүз бар монда, шулай ук ак тәпие туңар, аны көтә инде монда. Суык бозлы үлем, борынына кунар. Шулай ук авыр хисләр. Аннан соң монда инде мин уйлаган идем, быкты дигән сүз кулланган икән Зөләйха дип. Ул инде Төркия төркчәсендә туйды дигәнне аңлата дип аңлаган идем, ләкин ул анда әйткән икән бакты дип. Монда инде шулай ук опечатка булып тагын бер менә бу шигырьнең ахыры аңлашылып бетми, нигәдер. Шигырьдә 5 ел элек кеше үзенә кертте ди. Ул монда псинең ялгызлыгын сөйләгәндә, ул әллә төшендә килде аның хуҗасы, әллә өнендә килде. Менә бу шулай ук аңлашылмый. Һәм ни өчен ул аны 5 елдан соң килеп ала, ул арада катып үлмәгән микән ни ул пси. Әгәр дә килеп алган чиракта да әйтәсе килә, ничек инде ул 5 ел ташлап торганда, каяндыр ничек табып алган икән ул псине. Менә бу шулай күңелле, кызык. Әлбәттә, өметләнәсе килә, яхшы кабул иткән, кире алган дип, ләкин үз иенә кертте микән, юкмы, менә бу аңлашылып бетмәймчә шушы шигырьне укыганда. Һәм киттек киләсе шигырьгә, кая куйым икән. Кая куйым икән дигән шигырь шулай ук бик үзенчәлекле, ләкин шул вакытта артык тормышка, көнкүрешкә баткан шигырь дип әйтер идем. Чөнки камыр басам төше, бәлеш куйым икән. Аннан соң аппак буяу ята, нәрсә буйым икән. Әгәр дә беренче куплет булмаса, камыр басам төше, бәлеш куйым икән дигәндә, аппак буяу ята, нәрсә буйым икән, әле романтика булыр иде. Ләкин монда инде хәзер миңа күз алдына килде ниндидер бер аш бүлмәсендә бер хатын-кыз нәрсә эшләргә белмичә йөри, һәм шуннан соң кинәт кенә ул мәхәббәткә борыла. Менә бу мине бик ышандырып бетерми. Чөнки эш эшләгәндә мәхәббәт турында уйлыйсың микән? Бәлки хатын-кызлар уйлыйдыр. Аппак буяу ята, нәрсә буйым икән. Томан тулы күңел, кая куйым икән. Йөрәгемнән сине ничек җуйым икән. Менә миңа соңгы 2 строфасы шигырь буларак яңгырый, ләкин беренче икесе шушы шигырьне ничектер бутап җибәрә һәм көнкүрешкә, урыс әйтмешли, бытка тыгып җибәрә инде кешене. Шушы әйбер бар. Сезне шушы урында туктатып сорау бирәсе килә. Менә татар әдәбияты бик я романтик кына, я реалистик кына, я тормыш турында гына, я мәхәббәт турында гына шигырьләргә баткан. Әгәр аның үстерүнең юллары күп түгел, алга таба. Образлар санын арттыру шулай ук бик авыр. Тормыш прозасын шигърияткә, шигъри рәвештә кертү аның үсешенең төп юлы булачак киләчәктә. Бу шигырь минемчә шундый әсәрләрнең берсе, Камил кебек. Сез миңа минем фикерләремне кагарлык, кире кагарлык.
дәлилләр әйтсәгез икән. Дәлилләр минем шул инде, хөрмәтле Казия ханым, камыр басам, тиши белеш куйым микән дигәндә, барыбер без бәлки ир кеше буларак мин моны аңлап бетермим, сез бит инде барыбер хатын-кыз буларак аңлыйсыз. Камыр басканыгыз бар, мин мәсәлән камыр басканым юк. Шуңа күрә камыр баскан вакытта минем икенче төрле уйлар килми. Һәм бары тик шушы камыр турында уйлыйм. Һәм күз алдына китерәм дә шул вакытымны, мин ул вакытта ниндидер мәхәббәтемне һич кенә дә искә төшерә алмас идем шикелле. Хәзер менә ничек кидермәскә икән, ничек моны яхшы иттереп изергә, күперер микән, юк микән, менә шуларны уйлар идем мин. Рәхим итегез, монда сорау бирүчеләр бар. Менә Рифат син шулай дисең, камыр тормыш бастыру камырны да издерә дип уйлыйм мин. Әле яши аңлашлы, хатының эштән кайтып җитмәсә борчыла башласаң, син мәҗбүр булырсың аш пешерергә балалар өчен. Шунда барып башында хатын гына булачак. Ничә кайт мин белмәм. Шуңа күрә бу шигырь ахырдан сорау куеп беткән. Уларны шушыннан менә ул сорауга җавап бирер өчен башлана уларны. Инде моны алда куйса ул дөрес булмас иде. Миңа калса син аңлап әйләндереп аңлап бетердем шикелле. Чынлап та йөрәгемнән сине. Әгәр ул йөрәгеннән сине алса, ул тынычлап камыр баса. Ул бит шушы әйтәсеңме? Бу очракта бит шулай бар. Үзегез рәсем ясарга тотырым. Ул теге хатын-кыз кая барып бәрелергә белмәй. Минемчә, сез текстны язучы ничек туарга тиеш ул, нинди шартларда туарга тиеш ул күзлегеннән карап бәялисез. Без инде хәзер туган әйбер белән эш итәбез. Кем ничек иҗат итә, ул аның эше. Инде хәзер эротик шигырьләргә күчик. Мин инде дөресен әйткәндә, бу эротик шигырьләрдә монда порнография турында сүз булды. Ләкин минем дөресен әйтим, менә ни эротик яктан мен аны кабул итә алмадым, ни порнография ягыннан кабул итә алмадым, чөнки ул ничектер кызыктырырга тиеш бит инде. Ләкин минем атлар кешнәгән вакытта бер генә дә бер кая да чабасым килмәй, атлардан ничектер җирәнәм дип әйтеп булмый инде. Атларның эротикасы булса, әллә ничек инде. Шуңа күрә минем өчен бу бик кызыктырмады дип әйтер идем. Порнография ягыннан әйтсәк, эротика ягыннан әйтсәк, монда инде шулай ук нәфислек, ниндидер югары җиләкләр, анда ниндидер мәсәлән, ниндидер баллы әйберләр, тәмле әйберләр миңа тоелмады. Монда гел теге ничектер ат абзарына керде, атка атланды, анда сөялгәннән сөял чыкмый, сөешсәң салмак дигән. Юк, әлбәттә анысы кызык фикер инде. Йөрсәң уйнап чыкмас димә, уеннан уймак. Менә ничектер тирәтеп кәкре каянга чәчем сыйпыйсың дигәнем миңа аңлашылды. Менә димәк ул алдарга тели инде. Егет монда кызын файдалана гына булып чыгаймы? Менә бу әйберләр һәм әлбәттә бу bir яктан кызык, ниндидер менә хатын-кызлар үзләре бәлки аңлыйлар да аны үзара сөйләшеп утырсалар. Әгәр дә мәсәлән миңа Фенил язган шигырь булса, мин аны инде башкачарак аңлар идем, дөресрәк аңлар идем мөгаен. Монда ничектер дөрес аңлап бетерә алмадыммы, әллә ул мине ничектер кузгатмады менә бу шигырь, дәртләндермәде дип әйтер идем. Шуңа күрә ничектер ялдым мин бу шигырьне укыганда күбрәк. Минем шушы шигырьгә карата соравым бар, сез үтеп китәрсез шикелле. Мәсәлән, мин аны бик тупас аңладым, сез әйткән юлларны. Әле сез натуррак аңлыйсыз икән. Чөнки аны тупас аңлар өчен тулы текстны укып чыгарга кирәк. Тирәтеп кәкре каенга чәчем сыпыйсың, истигъфарын фәрештәләр кашып укысын. Монда бит турыдан-туры каен янындагы физиологик акт сурәтләнә. Әле ул аның шын аңлавы дигән сүз түгел. Монда бер никадәр укучы булачак, нәкъ минемчә аңлаган. Кем ничек аңларга тиешлеген сез бирке белән чыгара алмыйсыз. Мин аны былай әйтергә теләдем, әмма ул башка чыккан икән дип сез һәрбер шигырегез астына аңлатма куеп бара алмыйсыз. Мин инде шушы шигырьләрдә күбрәк ике төрле фикер теләр идем. Аның берсе бәлки шушы турыдан-туры мәгънә, икенчесе ниндидер бер тирәнрәк һәм мөгаен шушы эротика гына башламаган, ниндидер мәсәлән илләр мөнәсәбәтенә туры килә торган мәсәлән. Яки анда инде яшерен мәгънә изот теләр менә бу юллардан. Менә алайса тагы, хәзер мин Зөләйхага каршы әйтмәдем. Менә без дәвам итәбез икән бу шигырьне укуны. Ул Зөләйханың хаксыз икәнлеге күренә. Алайса мин тузгырак итеп укыйм. Тирәтеп кәкре каенга чәчем сыпыйсың, истигъфарын фәрештәләр кашып укысын. Әдәп саклап туру кирәк. Ни пешәгемә? Башкачалар әмәлем юк. Кил кышагыма. Нәкъ мин әйткән әйбер бу. Үзе укыгач, әле ул матуррак күренә. Тулысынча укыгач тагы да тупасланып китә. Икенче шигырь монда түтәлләре дигән фикер бу инде ниндидер күрше кызы Алиси турында сүз бара. Монда шулай ук мин
мени кызыктырмады. Негедир? Чөнки беренчедән ничектер бәлки инде мин артык милләтчидер, мен күбрәк татар кызлары ошый. Икенчедән бөтен ирләрдә сокланган түтәлләргә минем сокланасым килми. Менә ул әйбер дә бар. Ничектер? Монда бит инде ул әдәпсез хатын итеп сурәтләнә бу Алиса дигән ханым дип әйтик инде. Менә шуңа күрә шуңа әзер ирләр күпкә бу бакча эшен дигәч, ничектер минем тартылмадым шулай аңа. Ләкин кайбер ирләр бардыр инде, теге ничектер әйтим, бөтен кеше тартыла торган ирләр дә бардыр инде әлбәттә. Бу бәлки фахишәләр турында сүз бар иде. Мен де бір сөз істеп айтсам ярыймы? Ярый, әйтегез. Монда шигырьдә һеч кенә дә юк, ул Алисаның оятсыз булуы турында сүз. Ул бер тамчы да оятсыз булырга тиеш түгел. Гафу итегез, Бәлки ул- Алиса, ялгышаңламы? Менә безнең автор, сез нинди генә дәлили тәнкыйть итсәгез дә, дәлилсез рәвештә кире кагып бара. Әдәбиятта түтәлнең мәгънәсе берничә вариантта кулланыла. Юк, әдәбиятта түтәл образы төрле мәгънәләргә я халык фольклорында түтәлгә керү, хатын-кызның түтәл матурлыгы, анда күп кешеләр кирип йөрү, ул секс темасында секс темасына карый, һәм сездә дә ул шулай ачыла. Ни өчен кире кагасыз хәзер сез аны белмим, сез бит аны ятсыз шигырьләр икән үзегез үк билгеләгәнсез. Минем тәнкыйтьчегә шундый сорагым бар. Әгәр һәрбер тәнкыйтькә кискен рәвештә каршы килеп бара икән шагыйрә, анда киләчәккә өмет уятырлык әйберләр бармы? Ул үзенең күренеп торган хаталарын да танымаса, аннан шагыйрә чыгар микән? Монда әлбәттә төрле фикерләр бар. Минемчә, тәнкыйтькә каршы түзмәгән кешеләр шул ук Тукайда түзмәгән дип беләбез инде. Күп очракта үзен тәнкыйтьләгәнне яратмаган. Ләкин бүгенге көндә минем фикерем, менә шәхси фикерем, тәнкыйтьне кабул итеп, аны төзәтеп һәм камилләшергә кирәк. Әгәр дә камилләшмисең икән, кеше хатасыз булмый. Шуңа күрә кеше бит инде без, шуңа күрә без шагыйрь булсак та, башка кеше булсак та, һәм тәнкыйтькә колак салып, ләкин шулай да үзеңә туры килгән фикерне алып, һәм шул юнәлештә үсәргә кирәк минемчә. Сезнең дини кеше икәнегезне дә беләм. Дин бу төр әсәрләргә нинди бәя бирә? Мин монда инде дин буенча эксперт буларга әйтәсем килми, ләкин менә үземнең күңел халәтенә карап әйтәсем килә. Мин беренчедән бу шигырьләрне укырга ялам. Чөнки ул беренчедән хатын-кыз язган, мен әйтәм бит шул ук фамилия язган булса, мин аны алай ук бәлки ялмаган да булыр идем. Бусы минем фикер инде. Һәм икенчедән ул бит мондай әйберләр алар бүген бар, иртәгә юк дип әйтегән менә бу шигырьләр, аларның без әгәр дә инде югарылыкка ирешәсебез кисә, без мәңгелек әйберләр турында язарга тиеш. Менә мондай шәкелек ул барыбер шигъриятне бизәми һәм әдәп түгел. Бузык чырышың генә. Бузык чырышың генә. Бер заман әдәпләнеп китер дә кешеләр, буларны укымаска да мөмкиннәр. Сораулар бармы? Сораулар булмаса, инде сүз яклаучыга Мираж журналының баш мөхәррире Ләбиб Леронга бирелә. Иптәш яклаучы, сезнең журнал укучыларында бер яклыгына бәяләнмәгән, күпчелек очракта порнографик әсәрләр сыйфатында кабул ителә торган һәм Идел редакциясе кире каккан әсәрләрне якларга алынуыгыз ни белән аңлатыла? Хөрмәтле казый, хөрмәтле суд, мин автор буларак та, шагыйрь буларак та, татар иленең гражданы буларак та, әгәр дә мин шушындый вазифамны гаепләнгән икән, мин яклаучы сыйфатында үземнең сүземне әйтергә тиешмен, әйтергә мәҗбүрмен. Әгәр дә миңа инде ватаным әйтә икән, син тәнкыйтьләүче бул дип, мин тәнкыйтьләргә дә риза. Ләкин бу очракта мин инде чынлап әйткәндә мин яклаучы һәм мин бу вазифамны ахырына хәтле җиткерермен дип ышандырам. Тыңлыйбыз. Мин бик игътибар белән тыңладым тәнкыйтьләүчене, Рифат Сәләхне. Күп әйбер белән килешергә мөмкин, килешмәскә мөмкин. Инде ул кем нинди яктан карый, шигъриятны ничек аңлый, аның шигырьне аңлау сәләте ни дәрәҗәдә, буның барысы да исәпкә алына торгандыр бу мәсьәләдә. Мин шәхесне күпме дәрәҗәдә белгән кеше буларак, әүвәл гомуми беренче сүз, гомуми сүз әйтеп алырмын. Башта бит без уйлыйбыз, яклаучы буласыңмы, син тәнкыйтьчеме? Беренче чиратта без укып чыкканнан соң әйтергә тиешбез, монда шигърият бармы, юкмы, әдәбият бармы, юкмы, проза бармы, юкмы дибез язучыларның уйлаганда. Мин шул күзлектән әйткәндә, мин инде беренче
cümlem şiir var, şiiriyet var diye aytam. Hem elbette min bir köp kişiler ite turgan, şunday şahslar tarafına iş kabatlana turgan sözge anlatma berip ötesim kile, ol da bulsa talant ol balalarda jol ite, anıklarda jol ite degan söz var. İşitkeniniz bardır. Zor şahıslarning şunday balalari boshqa hünariyasi bo'lib ketadilar. Anda shoirlarning, yozuvchilarning aytik kino san'at ahllarining balalari umuman chet ülkelerde o'z yo'llarini topalar. Lekin bor shunday şahıslar, misol uchun aytik Sergey Mikhalkov belgili rus dunyosida, ularning balalari kino dunyosida belgili ma'lum şahıslar emi talant reklama deganga misol deb aytaman endi. Amin endi Zuleyha Kamalovaning ko'pmedir derecesi babasın, evisin, enisin hem etisin bilgenge göre men ko'pmedir derecede bu sözüme cevap bere alam, talant juqlam. Talant var, bu devam ete, nesilde devam ete, etisi ko'rinib kishiydi, babası meşhur edibimiz Nurihan Fattah, enisi meditsina ülkesinden bilgili şahıs Tataristan'da. Şuna göre bunda men başımda yani bu oilaga, anın ulkan şahıslarına, ko'rinib şahıslarına sınıp da şiirler var bunda. Tanqidchi elbette tanqid eterga tirishdi. Birinchi şiirlerinden söz de yok. Kimchiliklar siz kishi bo'lmay turgandir. Bir gina shoirning aning qaysidir yog'ida bo'lsa, ritmisi bo'lsa da to'g'ri kelmay ehtimol ritmi oqsarga mumkin. Qaysi she'rlarda esa so'zlar o'rinda bo'lmasa mumkin. Bizning inji bir tüklari ko'ydi, marjan ko'p tizgan qaysi shoirlarimizda da shunday kimchiliklar bilan ol shoir o'qiganda sezilmasga mumkin. Lekin mana masalan men qaysi shoirlarning bizning xalq shoirlarida shunday motor aybat she'rlarini o'zlari o'qiganda sezmaysan. Amina artistlar o'qiganda, mashinada borganda, disklardan tinglaganda bir ikki she'rda xato topilar. So'z durust qo'yilmagan ekan anglab olasan. Mana men aytam, shunday so'zni da bir so'zni bilan aytgan olishtirasa deb. Ul har o'zida ketadigan xiloflik. Boshladik she'rlarga. Tez genkende. Mana quyosh ise men endi bir nega qaramışa ali g'ayiblanuvchi bilan ko'rsatib oldim. Mana g'ayiblovchi so'ylaganda men de shunday so'zlarga sızib qo'yganman. Lekin men maqtavara o'shunda. Men ıslangan quyosh isin men bunday deb tuyalmadim, ali tuyalmadim. Men ıslangan quyosh isini degan so'zlarga men albatta turtildim, tuyib degan so'zga sanab da bu so'z o'ylab yetkirilmagan. Men maqtarga tish bo'lsam da mana bunda isnab deb yozib da qo'ygan. Isnab tuyalmadim, men ıslangan quyosh isine deganeymi? Islab degan so'rovga qarshi kelganda bizning g'ayiblovchi menga qolsa bek aybat bugungi turmushimiz bu bizning. Bugun biz mingdagina quyosh bizning kichikina aytsakda bu ustida, biz bunda mingdagina islom etgan gazlar, nesakaylarida bütün narsa bizning ko'kka ko'tariladi. O'shunga islanib bitgan, qoqlanib bitgan quyosh endi ularni kichikina yozsakda u shoirning o'zine ko'ra bir tovushi shoirning deb anglayman buni. Ondan sonra hayamga yerib yozgan şiiri sözde yok, menga qolsa sınıf da bütün işler var ki, lekin mana so'nggi şiirin so'nggi yo'li alla qo'yan kirgan bo'l, alla aning tag'in bir so'zi tushib qolgan. Menda shu deyilgani qoldi. Bo'lay menga qolsa aybat şiir. Yolg'iz mening ko'nglimga bek o'xshag'adi u şiir. Bunda u menani o'qiganda o'qdagi bek şey ko'nglimdan qabul etdim. Anda necha deb aytasiz ular oxirdan ko'ngilsizroq bitadi tanqidlovchi ayta. Lekin o'rtaga anda umid bor anda. Qo'y qalamda sening g'aziz yor deb umidlana bor. Umidsiz shayton deb anda umidlanib turaydi. Umidi bo'lmasa shu qilib tamomlamas edi u deb aytaman endi. Anda romantika yo'q deysiz bu o'xshayapti. Unda endi yolg'izlikda romantika bo'lishi mumkindir. Mening de shunday yolg'izlik degan she'rim bor. Basılgan edi. Bu turmuşda oluşum barlıqda kelib chiqdi bir vaqtni. Oilangda bo'lirgan mumkin, turmushunda bo'lirgan mumkin, lekin kishi, shoir kishi o'zini yolg'iz his etar ekan. U shunday vaqtli bo'lirgan mumkin, aning u 2-3 kun ichida bo'lar ekan, 1 kun ichida bo'lar mumkin. Yarti soatda sen yolg'izga aylanib olirgan mumkin. Bolalaringda butun narsa bo'lgan, sening ko'ngling shunday holatda bo'lirgan mumkin. Shunga ko'ra romantikaga o'rin qolmasqa da mumkin. Eshikli turli yeri deb mana shik bo'lar, shum bo'lar u yolg'izlik vaqtida baribir sen nechikgina o'zingni baxtli deb his etishga tirishsang da baribir unda nindidir bir yolg'izlikda aytib anlatib bo'lmaydigan shunday bir ayvir bo'lar, og'ir
тойгылар дип әйтим инде. Миндә мәсәлән шундый уятты. Әтисе теше шигыре ул бик җырлап бик җиңел язылган. Мин теге укыганда да ул җигрек тел язылган. Миңа калса бик әйбәт язылган. Анда хәреф аталар ниләр бар иде, әлбәттә ул сыгына аның әйтмешли ул хәтле сөйдә торган әйберләр. Менә монда кая куйым икән дигән шигырь турында сүз булды иде. Мин аңлаттым, бая әйтеп үттем, аны кабатлап тормыйм. Шигырь ахырда шигырьнең җавап бирелә ахыр өлешендә. Шушыннан башласаң, шигырь бөтенләй үз урынына утыра. Аннан соң монда инде әле тәнкыйтьләүче бу шигырьләрне бераз сикертеп үтте. Монда кызыма дигән шигырь бар, ул инде бишек җыры рәвешендә дип кабул итәргә кирәк. Бишек җыры дип тә куйсаң булыр иде бу чиракта. Табигый шигырь ул һәрбер теге ана булган шагыйрәләрдә мондый шигырьләр очрый, хәтта ул иратларда да мондый шигырьләр бар дип әйтәсем килә. Bir şiir etsege. Lakin bu şiir çiğnep de bir motor bir yaktan bara ne her vakit kızım yapılı düşler kire düşünden neler kire dik bara eyno. Lakin ahırdan bir uyangaçtın sana yana etiketler sileriminde de son bilen bütün. Min bundan indidir girenecekten yuvarlak fikir ketkenim. Şuşu uyangaçtın sana yana etiketler sileriminde fatvadı fikir ettir için yazılır mıken? Менә син Бу кабул ителми, чынлыкта да фикер һәр шигырьдә төрлечә. Тирәнлектә була. Менә бу сезнең әйтүегез әйбәт булды. Мин бәлки сикертеп үткән булыр идем, ләкин менә шушы шигырьдә анда тормыш ята миңа калса. Менә син әйттеш исемә төшердең. Чөнки улан шундый итеп теге баланы бишек җыр биреп киләйме? Һәм бөтен мәгънә менә шушында уянгачтын чынлап та әкият башлана яңа. Тормышның әкияткә әйләнә алдарга туры килә бөтен әйберне. Безне ялган тормышта яшибез, ялган дөньясында яшибез. Менә шушын уянгачтын сиңа яңа әкиятләр сөйләрмен. Менә уларны теге ул бит аны тегендә чынлап та бөтенесен сөйли улан дәйме. Шым барлыкны сөйләргә мәҗбүр була, әкияткә әйләндереп була. Балага акшанды алдарга тиеш була баланы. Менә монда нидер трагедия, фаҗига да уйлап барасың. Кеше драматизмы, трагедия. Трагедия та менә монда. Без балаларны алдарга мәҗбүрбез. Балай түгел, балай ул дип. Бер-беребезне алдарга мәҗбүрбез. Менә шушындый хәзер бу мәктәпләр тормышында да җибәрәбез бит. Бала бит күзен өндәмә турып сиңа сорау бирәм. Ишә бу Аллай, менә ул балай килгән, ул балай дип. Без аны алдарга мәҗбүрбез. Теге күңеле карамасын, күңеле кителмәсен дип. Яклаучы, безнең сүз күпкәрәк китте, эротик шигырьләргә күчә алмассыз микән? Мин эротик шигырьләргә туры шуңа күрә мин күбрәк сөйләп өлгердем алдагы шигырьләрне, аны тәнкыйтьләүче дә әйтмәгән иде кайбер эшләрен. Мин эротикага бик тукталып үтмим, ләкин гомуми сүзләргә әйтәм, Хәсән Туфан әйткән сүзне әйтәм минем бишрәктә, мондый шигырьләрдә кирәк дип әйткән ел заманында әмма, чынлап та мондый шигырьләрдә кирәк. Ул аны үзенең фикерен бер әйтеп алды инде. Ул моның белән үзен расламакчы була, үзен танытмакчы, үзен күрсәтмәкче була. Мондый тойгы, мондый хисләр яшь чагында миндә дә булды. Мин дә теге проза әсәрләр яздым. Күрсәтәсе килә. Туфан абый миннән әйтте. Нишләп син мондый шигырьләр язасың? Менә ул безгә өлкәннәргә килешер иде шундый шигырьләрне уйлап язсак дигән. Туфан абый мин әйтәм, ул ничектер визитка кебек менә шушындый дип әйтәм, үзеңне күрсәтәсе килә. Кирәк як белән ничектер танытасы килә. Ямсыз визитка белән. Ямсыз бер кеше, ямсызга төртелеп аны укый башлый. Менә җырларда да шулай бит. Җырчылар да бит. Кайсысы кыска итәк белән чыгып карый, кайсысы нәрсәдер эшкә күлмәкләр килеп чыгай менә. Ул бит талантсызлыктан килә, ямсыз визитка. Аның кайберсе талантсызлар, арасында сүздә талантсызлар бик еш куллана бу әйберне, ләкин талантлылар да түзәлмиләр, шушындый әйберне кулланырга мәҗбүр булалар. Мин инде мисал итеп әйтәдер, Марат Закираны йомырга да әйләндерде. Теге кешеләрдән аерылып торыр өчен мин кышкыны кара күзле кибер идем. Менә шуның шикелле сәер әйберләр булган кешеләрдә ул шагыйрьләргә, шагыйрьләргә килешә торган бер ниндидер хас әйбер инде. Шагыйрьләрнең базына безнең әйтәбез бит, шизанлык иракылык безнең кешеләргә инде. Шуңа күрә мин шулай дип җакларга мәҗбүрмен. Һәм мин аны алса, ул үтә торган әйбер шир булса, ул озак дәвам итә торган шир түгел, вакытына туктап калса, һәм киләчәктә ул теге безнең милләтебезгә, безнең әдәбиятыбызга зәвыклы әсәрләр яза торган зур бер ялгышыбызга әйләнер дигән үмиткә калам. Леви Блеронга сораулар бармы? Булмаса, үземнең сорауны бирәм. Гадәти шигырьләрне шактый матур язган Зөләйханың каләме ни өчендер эротикада аксый? Лирик мин дәртенә чыдый алмаган уйсыз хатын кызга әйләнә, башын югалтасыман. Бәлки автор әлеге әсәрләрен экстремаль шартларда үз-үзен белештермәгәндә язадыр. Әлеге текстларның сөйләм нуктасыннан да камил булмавында сезнеңчә психик тайпылышлар гаепле түгелме? Җинаять эшләнгән дип фаразланучы медицина тикшерүләре үттеме? Психоаналитикларның бәяләмәләрен алдымы? Бәлки эшне хөкемгә куйгачы башка мөһим процедураларны да уздырырга кирәк булгандыр.
Әллә сез аны киресенчә бик камил акыл белән язган дип уйлыйсызмы? Мин аны бик камил акыл белән язганлыгын уйлыйм. Ни өчен дигәндә, без шундый заманда яшибез. Хәзер әйме, сез аңлап карагыз. Бу мәсьәләне безнең хәзер алышыну бара торган чорга җиттек бит инде. Безнең хатын-кызлар бик күп ирләрнең ролен алды. Киресенчә, ирләр хәзер хатын-кыз рольләрендә өйдә бала карау утыручы ирләр бар бу дөньяда, бүгенге көндә. Хатын-кызлар күп эшләрне ала, бизнесмендә хатын-кыз, шагыйрәдә хатын-кыз, бөтен эшне киң кырлы, бөтен дөньяны тотып тора торган хатын-кызлар пәйда булды. Бу очракта без аны тәнкыйтьләүче әйтә, нишлә булды шундый шигырьләр язган ди. Менә мин аны Фәнил Гыйләҗев язган булса, мин аны аңлар инде. Син моны аңла, ул аны Фәнил Гыйләҗев булып язган. Ул аны үзе булып язмаган, ул менә шагыйрьләр күзлегеннән язган. Ул бит шагыйрь генә түгел, шагыйрьләр роленә керде, ирләр роленә кереп яза. Бүгенге аны мәҗбүр итә, бүгенге тормыш вазгыять. Миңа калса, ул аны үзе булып түгел, миңа калса, ул аны теге ират түгел. Менә нәкъ шуның өчен ялдыра да. Менә нәкъ шул ирләр булып язган өчен ялып та куясың. Хатын-кызлар буларның барсын да беләмени дип. Менә шундый дип мин аны шулай аклар идем. Башкалар өчен аңлатырмын, мин инде аңларга. Инде сүз гаепләүче ягыннан шаһит, шагыйрә Гөлзада Бәйрәмовага бирелә. Иптәш шаһит, дөресен, бары тик дөресен генә сөйләргә ант итәсезме? Дөресен генә сөйләргә ант итәм. Алайса чыгыш ясагыз. Мин әдәбият сәнгатьне, мәдәниятне интернет челтәрләреннән карап баручы буларак, һәм басма әдәбиятта дәген, һәм сәхнәдәләрдә яшьләрнең төрле проектларында белән танышып барган кеше буларак, бүгенге көндә яшьләргә менә шушы ниндидер бер рамкага сыясы килмичә, һәрберсенең аерым, аны без русча индивидуаль дип әйтәбез, ниндидер шушындый буласы килү яшьләргә хас. Менә без моны инде Нурбәкнең чыгышларынан да күреп беләбез инде, аның инде дәртмән турында кылган үзенең постановкасыннан да безнең бит гомергә күргәнебез булмады. Турысиктән генә сәхнәгә чыгу дигәнне каянда әле элегрәк Совет заманында безнең сәнгать сәхнәдәбездә әле убышу сценасы да юк иде. Монда инде шушындый кыяфәттә килеп чыгып, безнең урта буыннарга, өлкә буыннарны бик аптырашта калдырды. Хәзер инде мин моны аңлыйм, бу яшьләрнең күрәсең чынлап тагын шушы аерылып торасы килү, аерылып килеп торасы килү тенденциясыдыр. Менә Зөләйханың шигырьләреннән шундый сорау бирәсем килә, укыганнан соң, иҗат белән танышканнан соң, ни өчен син әдәби судка Зөләйха нәкъ менә эротик шигырьләрен куясы килде икән дигән тикшерүгә. Аның җавабын без соңыннан ишетербез. Мин шушыңа бәйләп кенә китәсем килә. Чөнки хатын-кызга бигрәк тәген хас түгел эротик шигырьләр язу. Әле менә баянакта сөйләшеп утырды, Тукайда да булган дип. Тукай хәтта эротик шигырен дә милли якка әйләндергән. Милли төсмер биргән, мин дигән кафирәдән ул кичне үч алдым дигән. Монда инде безнең хөрмәтле әни кешебезнең дип әйтим инде бу очракта шушы хәтле үгеттереп эротиканы порнография дәрәҗәсендә бирүе, чынлап та менә безнең казыябыз әйтеп китте, ул аны алдына үзе ятсыз шигырьләр дип куйган. Яки ул порнография белән эротиканы аерып бетермәй. Эротика булса инде ул, менә мин караганым бар, аккышлар биюен. Ул эротик фильм иде. Анда инде аккышлар шул хәт итеп бер-берсенә менә ышкынышып китәләр, алар шундый ансамбль тудыралар, бу эротик биюләре белән үзләренең. Алар ниндидер порнографик инде jinsi хисләр дигән нәрсә юк анда. Алар үзләренең шушы хисләрен, шушы хәрәкәтләре аша аңлатып бирәләр. Монда Зөләйханың шигырьләрен укыганнан соң, чынлап та мин хатын-кыз буларак миңа бераз кыен булып китте. Зөләйха чынлап та бу чын шагыйрә булып китте инде. Бу инде басылган очракта, бит инде китаплар чыгара башлагач, һәрбер иҗатчының үзенең иҗатын киңрәк итеп күрсәтәсе килә, аның инде кертәсе дә килер китабына, үзенә кыен булмас микән өлкәнәйгәч дигән менә шушындый бер төрле әзрәк кенә кисәтеп тә куясым килде. Үзем инде хәзер өлкәнрәк яшькә бара башлаган, дәвани буларак кына. Чөнки без бүген хис белән яшибез. Бер заман килә акыл. Менә шул акыл кергәч, Зөләйхага әзрәк кенә бу эротика белән, дип әйтим, порнографик шигырьләр белән мавыкмауны кирәк, мавыкмаска киңәшергә китәр идем. Аны иҗтимагый шигырьләренә кергәндә инде аның кагылып китсәк, ул
укымышлы бала күренеп тора, гаиләсе дә чыгышы белән дәген. Менә инде шигырь техникасының әзрәк аксаган сезләр ритм рифмаларга игътибар бирми, аңар иркенәю хас. Нурбәк әйткәнчә, безнең татарга диге иркенәю кирәк ди. Ул менә шушы иркенәюне алар иҗатларында да алалар. Но иркенәюнең дә бит әле бер үзенең чамасы булырга тиеш. Инде шигъриятта бигрәк тәген. Шулай сүздәген юк безнең бу һәр буында ул Такташлар заманында да булган, аннан соң Фәйзуллиннар заманында да булган, Хәсән Туфан кабул итеп бетермәгән бит инде аның ак шигырьләрен, ирекле шигырьләрен. Әмма дә ләкин Туфандагын, Хәсән Туфандагын аларның яшьләрен килгән яшьләр белән килешергә мәҗбүр булган. Менә бу шушы иркенәю дигәнне без инде классик шигырьләр укып өйрәнгән бит инде. Барыбер безнең традицияләребезне саклыйсыбыз килә икән, инде безнең монда җыелып сөйләшүләребезнең аның бит инде мәгънәсе бар. Без инде үзебезнең бит традицияләрен, телебезне, мәдәниятебезне, әдәбиятебезне әхлак нормаларында нигезләнеп сакларга тырышып яшибез өлкән буыннар. Безгә хәтлеләрен шундый юк теләктер дип уйлыйм. Шуңа күрә Зөләйхага шушы киңәшемне әйтер идем. Үзебезнең әхлактан барыбер читкә китмәскә иде һәм әдәбият кануннарын санлабрак яшәргә иде, иҗат итәргә иде дип әйтәсем килә. Менә мин берсендә кара каршы тапшыруында булган идем. Үзебезнең яңа гасырда анда мәрхүм Исхак Шихапов мин әйтәм, без бит лайтырып яшьләрнең зәвыгын бозабыз ди. Менә шушы таләпләргә буйсынмыйча дип әйтәм инде. Истрадабыз бүгенге көндә бит ярар җырласыннар дидек, ярар язсыннар дип әйтергә мөмкин без. Зөләйханы дагы җырласыннар дидек. Әбит хәзер башта безгә кызык булды аларның мөгез чыгарулары. Ләкин бит хәзер җыр сәнгате битте. Без инде гомер буе кар урманнарны җырлап тормаслар бит инде диде, Гөлҗамалларны җырламаслар диде. Сүздәген юк, заман үзе тудыра. Җырны да тудыра, шигырьне дә үзе тудыра, әдәби әсәрне заман үзе тудыра. Хәзер инде Гомер Бәшировның нәфисәләрне язмыйлар да һәм укымыйлар да дигәндәй, укыйсы да килә торган буын түгел. Әмма дә ләкин менә бит Зөләйхаларның шигырьләрен укып тагын безнең оныклар буыны килә. Алар бит аларны уже сеңдерәчәкләр. Татар әдәбияты шушындай булырга тиеш. Бүгенге көндә реп белән җенләнәләр яшьләр. Бит аны җыр сәнгате дип әйтеп булмый. Бит аны бит әдәбият дип әйтеп булмый. Ул теге безнең Үзбәкстанда йөриләр, шәкәтләнеп бара, кая күрә, нәрсә сөйли, нәрсә беләм, шуны әйтәм дигән кебек иттереп. Онда миңа Илфак әйткән иде, әйтәм, без бит зәвыгын бозабыз яшьләрен дигәч, сезгә күбәләгем кирәкме диде. Ләкин бит күбәләгем дәген үзенең күбәләгендә үзенең матурлыгы бар. Әпипәнең дә үзенең матурлыгы бар. Шуңа күрә менә үзебезнең традицияләребездән, үзебезнең кануннарыбыздан тайпылмыйчарак, аларны санлабрак иҗат итсә яшь кешегә уңышлырак булыр иде, бәлки күбрәк тә уңышка ирешер иде. Зөләйха, сиңа менә мин шушындай уңышлар телим. Менә гаепләүче иптәш, сез аны үзенчәлекле язарга омтыла дип уйлыйсыз. Бит шушылай язучылар, шушындай порнографик әсәрләр интернетны баскан. Без эзләп укыйбыз, милли нюансларны, башка әдәбиятларны укыйбыз, безнеңчә булмаган әсәрләр эзләп. Шулай булгач, без аны үзенчәлекле дип атый алабыз микән? Сез монда үзенчәлекле сүзне ниндирәк мәгънә салдыгыз? Мин үзенчәлекле дип шуны әйттем, менә баянак сүземә кайтып, аларның аерылып торасылар. Безнең әдәбиятта, Гомумән алар кабатлыйсылар килми, яшьләргә кабатлану хас, кабатланасы килмәү сыйфаты хас. Алар традицияләрне җимерәселәре килә. Менә яшь тайларны аранга бикләп кара, алар бит бәреп чыгып китәселәре килә. Аларның торасыларына килми. Шуңа күрә мин дә Зөләйханы әзрәк аңлыйм, әмма шул ук вакытта мин аның традицияләре белән санлашуын телим. Менә Богомоловның спектакльләрен караган кешеләр беләдер. Ул шәһәр артистларны да, циркс белән шөгыльләнүчеләрне дә чыгарды. Һәм рус яшьләре дә арасында да, рус яшьләре арасында да моны тәнкыйть итүчеләр табылды. Шулай булгач, бу бәлки безнең яшьләргә генә хастыр. Аларда нигәдер акыллы, талантлы кешеләр мондый күренешләргә каршы тора. Без исә bunday күренешләрне яклаучыларны акыллы һәм талантлы дип уйлап ялгышабыз. Юк, мин акыллы һәм талантлы дип һичкенә андый җөмлә әйтмәдем. Мондагылар шаһит булалар. Мин аларга омтылу хас дим. Алар күп укыйлар, күп күрәләр. Әдәбиятның төрле чит ил әдәбиятларын укыйлар. Шуңа күрә алар безнең традициябезне санашмыйлар. Алар чит ил әдәбиятларына, чит ил сәнгатьләренә бик алалар. Алар шуның белән танылабыз дип уйлыйлар. Әмма дә ләкин безнең әдәбиятның үзенең таләпләре бар.
Үзенең кысалары бар, үзенең әдәп әхлак нормалары бар. Менә бу порнографик шигырьләре, ул бер алдына куйган оятсыз шигырьләр дип, ул аны куйганда ук аңларга тиеш иде. Хатын-кыз булары, хатын-кызга Аңлаган да хәтта аңлаган да, уларны оятсыз дип куйган. Әмма ләкин аның менә шушы оятсызлыкны ничектер күрсәтәсе дигән килә. Менә Нурбәкнең шушы түрүсиксән җир ул бит Нурбәк мәсәлән дәртмәтнең фаҗигасын бирмәкче булды. Кыданнан каннар чыгарып, әмма ләкин без аны кабул итә алмадык. Яшьләр кабул иттеләр. Менә хәзер аның соңгы моң үзлем дигән куйган постановкасында дагы ул өрүстәм дип барабан кагып кычкырып йөри. Ул моңны бит эзләгән моңын ахырда табырга тиеш, ул нәрсәдән тапты соң аны? Моң дигән куйган аның исемен. Менә аны дагы бит аңлап бетереп булмый. Әлбәттә, мин сезнең белән килешәм, бу сүзне сезгә карата әйтмәгән идем. Безнең интернетта Нурбәкнең, башкаларның шушындай адымнарын яклап язучылар булды. Интернетның үзендә дә интернетка кирип карагыз. Хәзер инде бик ятсыз мәзәкләр куя башладылар. Күрәсең, безнең дөнья мәзәккә әйләнеп кала башлаган ахыры. Ниндер теге зуррак проблемаларны читкә китәсе килү микән бу, яшьләрне шушындайрак тәрбияләү чарасы микән, интернетның инде ул яктан мөмкинлек. Бәлки милләтне бетерү өчен аз көчләр көрәш алып барадыр. Милли сәнгатебезне, әдәбиятыбызны дошман көчләр эшедер бу бәлки. Яшьләр алданадыр, моны аңламыйча. Бу яшьләрнең санашасы килмәүләр. Баян әйткән, яшьләрнең мөгез чыгарасылар килүләре, аерылып торасы килүләре. Рәхмәт. Сораулар бармы? Инде сүз Зөләйха Камалова иҗатының яшәргә хаклылыгын исбатлаучы икенче шагыйрькә, шагыйрь Фәни Гыйләҗевкә бирелә. Иптәш шаһид, ялган танык бирүнең җинаят икәнлеген һәм аңа карата кануннар барлыгын аңлап чыгыш ясыйсызмы? Әлбәттә. Зөләйха Камалованың иҗаты белән инде мин бик күптән булмаса да берничә ел дәвамында таныш дип әйтә алам. Аның шактый камил дәрәҗәдә булган ритмга салынган, ритмны яхшы тойган җыр текстлары аша мин аны беләм. Ул быел түгел, узган ел безнең җыр проектында да берничә җыр тексты белән катнашкан иде. Шуларның берсе "Суык җилләр хәбәр китерделәр" дип башлана, менә монда бирелгән шигырьләр арасында бар. Ул инде яшәеш, табигать әйләнеше, яшәеш фәлсәфәсе турындагы шигырь, шактый камил, уңышлы язылган шигырьләренең берсе дип әйтер идем. Моннан тыш, аның монда бу шәлкемнәр арасында бирелмәгән "Ай әфәнде" дигән шигырь бар, шулай ук камил җыр тексты дип әйтер идем. Аннан соң берничә ел элек шул Идел журналында басылып чыккан шигырьләре дә күпчелеге миңа бик ошаган иде, әйбәт тәэсир калдырган иде. Менә бу "Соңгы каһан" дип бирелгән шигырьләр шәлкеменең әлбәттә арасында ошап бетмәгәннәре дә бар, ошаганнары да бар. Мин инде яклаучы шаһид буларак күбрәк ошаганнары турында сөйлисем килә. Аның "Кызыма", "Песи теше" дигән шигырьләре үзенә күрә менә дигән балалар шигырьләре була ала. Ул "Песи тешен" әлбәттә күпмедер дәрәҗәдә чыннан да эшләп бетергә кирәк, бигрәк тә ахыргы өлешләрен. Кая куйым икән дигән бу шигырьне, мәсәлән, әзрәк инверсия законнарына буйсындырып бетерер идем һәм ул шулай ук икән-микәннәр белән буларак бик уңышлы рифмалар булмаса да, үзенә күрә бик мәгънәле шигырь дип табам. Инде "Соңгы каһан" дигән шигырен үзенә күрә аның бүгенге бу чарага нокта куя торган бер шигырьләрнең берсе һәм әлеге шигъри циклларның да нокта куя торган шигырьләрнең берсе дип әйтер идем. Бу шулай ук милли рухта язылган уңышлы шигырь дип әйтер идем. Инде аның аерым бирелгән эротик шигырьләр дип аталган һәм бераз гына оятсыз шигырьләр дигән шәлкемнәрен мин, сез аны игътибар итеп бетермәгәнсездер бәлки, журнал вариантына кирип киткән шигырьләр арасында да туйдым дип әйтергә кирәк. Зөләйханың
журналда басылмаган, әмма безгә тәкъдим ителгән эротик дип бирелгән шигырьләрен укыганнан соң, Кабат журнал вариантындагы кергән шигырьләрне кайтып укыгач, шул Хәямгә ияреп дигән шигырендә дә, Кояш исе дигән шигырьләрендә дә үзенә күрә күпмедер эротика гына түгел, порнография ахәңен тыйдым. Һәм әйтеп китәргә кирәк, менә ул Хәямга ияреп дигән шигырендә шулай башлый да, гөнаһ эзләгән шайтан күк дип башлый ул. Сине эзлим тилмереп дип. Үзенең тилмерүе турында яза, эзләве турында яза, гөнаһ эзләве турында яза. Һәм ахыр чиктән ул барып җитә, я шәфкать ит, я када инде хәнҗәреңне ди. Ул хәнҗәр инде анда үзенә күрә образлы иттереп әйтелгән, ләкин ахыргы җөмләсе монда җитеп бетми, бәлки тагы да әшәкрәк бер җөмлә өстәлгән була алыр иде анда. Шулай ук Кояш исе шигырендә дә үз-үземнән саклап торган сирем ди, нинди сирен саклый ала икән инде кыз бала үз-үзеннән дә хәтта. Аннан соң йодрыгымны кысып тинәсәм дә синең учың өчен урын бар ди. Монда да ниндидер теге синең учың өчен урын бар дигән нигә нишәптер минем шул теге шигырьләрне укыганнан соң порнографияны янә кирип китәләр нишләптер. Теге Кояш исе шигыреннән читләшә башлыйм. Нинди ни? Мин яклаучы буларак монда шуны әйтәсем килә, эротик шигырьләрдә, порнографик шигырьләрдә яшәргә хукуклы, ләкин аларны һәрбер шагыйрь үз гомерендә бер тапкыр булса да язып карый инде ул, ләкин алар ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләр буларак, ир белән хатын арасында гына мөгаен калырга тиешләрдер, гомум халыкка чыгарылырга тиеш түгелдер. Шул гына аның бик күп белгәнебезчә танылган язучылар арасында, бигрәк тә рус язучылары арасында мондый темаларга Есениннар булсын, Маяковскийлар булсын, Пушкиннар булсын, әлбәттә оятсыз шигырьләр, порнографик шигырьләр, эротик шигырьләр бар. Менә әйтеп үтелгәнчә, хәтта Тукайда да, Тукайныкы да эротик шигырь түгел, нәкъ менә порнографик шигырь, ачыктан-ачык. Анда ниндидер теге дини мотивлар да кирип китә, ләкин ул барыбер үзенең порнографик шигырь булуыннан туктамый. Һәм ул бер кая аңлавымча теге киң күләм массаларга чыгарылмаганда, басылмаганда, шулай күрәсең халык телендә генә йөреп калган шигырьләрнең берсе инде ул. Андый шигырьләр шулай гына яшәргә хукуклыдыр да, теге бөтенләй андый шигырьне язып булмый, татар халкы язырга тиеш түгел дигән фикер теге бик дөреслеккә туры килеп бетми торгандыр. Теге СССРда секс булмаган дигән кебек, татар халкында секс юк дип нитә алмыйбыз инде, сөйләп утыра алмыйбыз, инкар итеп. Шуңа күрә раз ниндидер булган әйбер икән, аның димәк шигъриятендә дә күпмедер ул чагыла ала, ләкин ул чагылса да шул теге чыгарып селкәргә зәвыксыз әйберләрне дә халык массасына таратырга кирәкмидер дигән фикер генә әйтәсе килә. Монда эротик шигырьләр дип әйтсәләр дә, аның Атлар кешене дигән шигыре дә порнографик шигырь буларак кабул иттем мин. Түтәлләре шигыренә монда шулай ук төрле образлар биреп карыйлар, ләкин монда күбрәк мин мәсәлән бу шигырьне үзен карап, үз тәненә сокланып, каядыр теге качалкаларга йөреп, үзен ясый торган бер шундай үзенең фигурасын матур айта торган бер кыз образы тудыру турында буларак кабул иттем бу шигырьне. Менә туктагыз әле, гафу итегез белдерәм, хөрмәтле шаһид әфәнде. Мин мәсәлән бу кыз образы тудыруны булай дөрес дип санамыйм. Ничектер омда күбрәк башкаларны кызыгу турында бара. Бит булырга тиеш, аның нинди соклану, аның нәфисигә менә. Бер-берегезне бүлеп сөйлисез, чираттан сөйләгез. Монда бөтен нәрсә бар. Монда Зөләйханың үзенең бу кызга карата көнчелеге дә сизелә, күпмедер соклануы да сизелә. Монда башка хатын-кызларның бу кызга шулай ук көнләшеп каравы да, һәм ирләрнең ымсынып каравы да монда барсы да кергән, барсы да сыйган. Бу бәлки моны инде порнографик шигырь дип кемдер кабул итер, кемдер эротик шигырь дип кабул итер, ләкин шигырь язылган, ул бик эшләнелеш ягыннан камил дәрәҗәдә дә түгелдер бәлки. Мәсәлән, йөзләре ширин дигән сүзен, ширин сүзе безнең инде
ханнар нәсіл заманында теге айрым шундый ниләр булган, татар нәселләре булган ширин дигән, ләкин йөзләре ширин нәрсәне аңлата. Безләр бал була алмый. Шушы урында сүзне тәмамлыйбыз. Мин гаепләү ягыннан нинди җәза тәкъдим итүен сорарга телим. Хөрмәтле суд, хөрмәтле Казия ханым, сезгә бер генә теләгем бар. Әлеге шигырьләрне яңадан яхшылап эшкәртеп, редакторлар белән эшләп, 6 ай төзәтү эшләре алып барырга дип тәкъдим итәм. Татар әдәбиятында зәвыклы шигырьләрнең кадере, кыйммәте булсын өчен зәвыксыз шигырьләрдә яшәргә хаклыдыр дип уйлыйм. Башка сораулар булмаса, сүз гаепләнүчегә бирелә. Хөрмәтле суд, Казия әфәнде, фикерләрегез өчен рәхмәт әйтергә телим. Мин дөресен әйтергә телим, нәрсә уйлавымны. Беренчедән, тәнкыйтегез өчен, конструктив тәнкыйтегез өчен рәхмәт әйтәсе килә. Икенчедән, бәлки бу артык яшьләрчә фикердер. Олы буын кешеләре һәм яшьләр алар төрле дөньяларда яши дигән хис туды миндә сезне тыңлаганда. Чөнки без хәзер, мәсәлән, секс ул безнең өчен секс, йоклау, ашау кебек гамәлләр. Ул минем шигырьләрдә ул романтизированный түгел. Сез инде аңлагансыздыр, шуңа күрә ул сезнең тарафтан порнография буларак кабул ителә. Ләкин башка шигырьләрдә дә минем шундый ук тормышчан әйберләрем бар. Һәм менә сез әйттегез, сез үкенәчәксез, үкенерсез әле дип әйттегез бу шигырьләрне язуыма. Бәлки үкенермен чыннан да, ләкин менә хәзерге күзлектән караганда мин үземнең кызыма да шулай ук балаларыма җенси тәрбия бирергә планлаштырам. Мин аларга сексның нәрсә икәнен, презервативларның нәрсә өчен кирәк булуын аңлатырга телим. Шуңа күрә бу шигырьләр әллә ни зур нонсенс булыр дип уйламыйм. Шуңа күрә шуны да әйтәсем килә. Бу инде әлбәттә провокация, бу ниндидер ихластан язылган әйбер түгел. Һәм моңа дәлил, менә безнең очрашканнан башлап сезнең сөйләшү темасы, төп сөйләшү темасы шуның тирәдә баруы, ул менә шуңа дәлил була инде. Провокация удалась. Рәхмәт. Минем уемча, монда бернинди яшь үзенчәлекләре роль уйнамады. Без бары тик гыйльми һәм көндәлектә гыйльми терминнарга таянып, һәм сүзләрнең төшенчәләрен үзәккә куеп сүз йөрттек. Әгәр без бу рәвешчә сүз йөртүебез белән гаепле икән, аны галимнәр карарлар, шулай ук үз фикерләрен чыгарырлар. Гаепләүчеләр һәм яклаучылар үзләренең хәзерлекле чыгышлары белән Зөләйха Камалова иҗатына карата бәяләмәле фикер тудыра алды. Шагыйрәнең шәхси әдәби ишеге бар. Ул төрле темаларда образлы һәм үзенчәлекле язарга тырыша. Әлбәттә, матур гына иҗат ителгән әсәрләрендә дә кайбер җитешсезлекләр күзгә ташлана. Шагыйрә басылган әсәрләренең журнал вариантын яңадан бер редакцияләр камилләштерер. Оларга карата кискен нәтиҗәләр чыгарасы килми. Зөләйха Камалованың 3 әсәрен, Атлар кешни, Түтәлләре, канәгатьләндерелүгә бәйле шигырьләрен укучыга тәрбия бирү нуктасыннан зарарлы, әдәп-әхлак нигезләренә балтасуга, сәнгати нәфислеккә ия түгел дип саныйм. Иде журналының аларны бастырмавын дөрес дип табам. Зөләйха Камалова алга таба эротик һәм порнографик әсәрләрнең нинди булырга тиешлеге турында уйланырга, Татарстан Язучылар берлеге каршындагы әдәби консультация бүлегендә шагыйрь Марат Закирдан бу юнәлештә 30 сәгатьлек түләүле дәресләр алырга тиеш. Бу эшне оештыруны берлекне җитәкләгән Дания Салиховның иҗат буенча урынбасары Рәмис Әймәткә йөкләргә. Гаепләнүче карар ачыкмы? Әгәр сез аның белән килешмәсәгез, 1 ай эчендә югарырак мәхкәмәгә апелляция бирә аласыз. Карар барыгызга да аңлаешлы икән, мәхкәмәне ябык дип белдерәм. Яклаулары ошамады дип әйтә алмыйм, ләкин фикерләре тулы булмады дип әйтер идем. Мин җиңелдем, монда үземнең дә гаебем бар, яклаучыларның да гаебе бар дип уйлыйм. Казыйның алдан ук фикере миңа карата тискәре булуын сиздем. Объектив булмады ул. Тәнкыйтьне бик авыр кабул иттем дип әйтә алмыйм, чөнки мин талантка ышанмыйм һәм үземнең иҗатымны ни дәрәҗәдә икәнен чамалыйм. Күбрәк Рифат Салах әйткән сүзләргә каршы килер идем.
Чөнки аның күпчелек фикерләре белән мин килешмәдем. Бәлки бу безнең тормышка төрлечә каравыбызга бәйледер. Чөнки ул дини яктан карый тормышка, мин бытовой яктан карыйм. Бәлки шуңа күрәдер. Яклаучыларны мин үзем сайламадым. Алар күбрәк мине тәнкыйтьләделәр дип тә әйтер идем хәтта. Мин алардан ярдәм көткән идем, алар мине батырга ярдәм иттеләр. Яклаучылар итеп мин яшь буын шагыйрьләрен күбрәк бәлки шагыйрьләрен дә түгел, яшь карашлы кешеләрне, яңача караучы әдәбиятка да, сәнгатькә дә шуларны сайлар идем.